Менә мен баянчы Ринат Насиров янында, Ринат Насиров. Менә бу синең ничә тонналы баян? Тонна түгел, 15 килограмм 15 килограмм? всего лишь. Всего лишь. Баяннар ничә килограммлык булалар? Гадәттә. Максимум элекке Питерлар, элекке цельнопланочный Питерлар 22 килограмм. Белән уйнаганда элегрәк. 22 килограмм. Хәзер усовершенствуюлар, хәзер 18-19 калдылар. 18-19 калдылар бит. Бу итальянский баллон Дурини. Җиңелрәк баян. Бу итальянский. Бу ничә сум тора? Бу исеме ничек дисең моның? В дип язылган. Владимир Владимирович. Путинмы? Сиңа Путин бүләк иттеме әллә? Юк, дөресен әйтсәң малай. Шутка белән инде Владимир Владимирович дип шаяртып кына йөрибез. Әйе. Алай баллоны Бурини дип атала. Моны шулай язып чыгарган заводында. Кыска гына ББ дип кенә. Бу итальянский дигән син, бит? Итальянский Моны баян. каян алсың? Ничә сум? Моны син үзең аласыңмы баянчы? Мин үзем алмадым, моны Габдулфат абый миңа концертларында, үз концертларында уйнаганда биреп тора. Биреп кенә тора. Үзеңнең баяннарың кая? Үземнең баян бар минем. Үземнең тоже итальянский баян. Кайда ул? Иде. Иде ничә сумга алдың син итальянский баян? Ансы 250 мең алдым. 250 мең? Ул акчаны каян таптың син? Табасың инде. Баяныңны урлаганнар юкмы? Юк, урлаганнар юк, баянны. Менә күп кенә баянчылар менә шушы 15 киломанда 20 килолы баянны күтәреп торалар бит сәхнәдә. Утырырга да була. Ну, аркалары авырта ди. Синең әле аркаң авырта башламадымы? Әле аркаларың күрсәтәлек кем әйтмешли? Аркалар Аллаһка шөкер, өтәл. Әйбәтәлем, авыртмыймы аркаларың? Авыртканы бар, минем бер үземнең авылда, күрше авылда төзәтүче кешем бар. Төзәтүче? Оста абзый бар. Шул дисклар чыга кайр вакытта дискларны утыртып бирә урынына. Синең дискларыңмы? Әйе. Син бик дизелизен, дисклар чыга, бибедеп, шояр табысың бу. Позвоночный дисклар әзрәк, не уже бит инде мин 15 ел уже баянда, 15 елны баянга укыдым инде. 15 ел, син ничә ел укыйсың инде? Хавыкып бетердем инде мин. Менә позвонить дисклары чыга, моны аңлатып китә, ничек утырта ул сине? Буларны кызык бу, теге гыйбрәтле кем әйтмешли? Система скручивания. Аркаңда инде. Идәнгә су сала да, кул белән шатыртатып утыртып куя. Ул нәрсәгә чыга, баян күтәреп торгангамы? Баян күтәреп торган. Ул носки кигәннән чыгара морт, ул баян уйнаганда тур, ул бөтен кеше була. Аны барлык кешене сугып салсаң, ул любой кешене чыга ул позвоночный диск. Ул профилактик өчен файдалы. Бу синең кайсы Әлмәттәме? Әлмәт районында. Әлмәт районының кайсы авылында бу кеше? Кәшер дигән авылда Әсхат исемле абзый. Бу кем дип атала инде теге? Ул үзенә өйрәнмәгән, аның укытучысы бар, наставнигы да бар, наставнигы да бик оста кеше аның. Шул абзый. Бу инде бушка түгел, түләүледер, шулай бит? Бушка дип. Хәзер бушка түгел инде бер әйбердә, бит? Әйе. Ник менә утырып кына уйнамыйсың сез? Нинди мода китте бу? Басып, әле син биеп уйныйсың. Менә Люция Мусинның бер җырында мин сине күрдем. Шияләр, син биеп китәсең малай. Фәннән, минем бүтәнчә уйнамыйм. Бүтәнчә уйный алмыйсыңмы? Чистән чыга алмыйм. Кара, син өйләнгәнме соң ул? Өйләнмәгән. Өйләнмәгән? Ничек алай? Сиңа ничә яшь? 27. 27 кашан өйләнергә уйлыйсың? Алар бирсә булыр инде. Кем сине йөрткән кыз бармы соң? Йөргән кыз бар. Йөргән ничек сиңа чыдый? Менә син бүген Әлмәттә булырга тиеш. Ресторанда аның белән чыршырга тиешсез кызың белән. Син бүген Казанда. Ул минем зәякларыннан иҗат кеше түгел. Безгә иҗат кешесе хатыннар бармый. Иҗат кеше булуын теләмим. Булуын теләмисең? Кем булуын телисең? Доярка? Доярка түгел. Гади кеше бу, гади кеше. Врач? Врачмы берәр, укытучымы? Әйе. Шулай булуын телисең, бит? Әйе. Ну, аңлый, көнләшми. Безнең не сферада көнләшмәскә кирәк. Көнләшү булса, бетте дигән сүз бу. Менә көнләшәме юкмы икәнен менә бер хатын белән интервью эшләгән мин. Ул белмәгәнмен башта ди. Мәхәббәт сукыр ди, аннан соң көнләшү шундый була башлады ди. Шаклар каттым ди, аерылыштык ди. Менә аны ничек белергә ул кызның көнләшәме юкмы икәнен? Истерикалар эшли башласа сиңа, 5 минут сайын шалтыратса, Сынап кара кирәк. Кайткач иманыңны кисә, ничек сынап карыйсың әйт әле? Менә бер кызяна барам дип, например. Ну, сылар күп инде. Белмәй там ул сизлә, ул алдан ук сизлә. Көнәшә икән, йөргән кызым бар элек. Ул нык каты көнәшә. Шуны ташадың инде. Минем шул кыздан менә опыт бар уже. Ташларга кирәк дип уйлыйсың, бит көнләшсә. Көн ташларда. Лучше эшкә кергәнче отношениялар, мөнәсәбәтләр тагыдан ныграк кабынып киткәнче
лучше уртага салып сөйләшергә дә и яхшылап. Сен әлбәттә кайсы авылда яшисең? Шарлама авылында Ол җайсыз түгелмесең? Шунда кайтып китеп, монда килеп эшләп йөрү. Минем- Шарлама. Моннан ничә чакрым ул? 280. Ну, минем анда нигә дигәндә иптәшләрем шул якларда, Нижикам Сал якларында минем эшләрем шул якта мәҗлесләр, туй мәҗлесләре, юбилей мәҗлесләре шул якта үткәрәбез. Казанга да килеп чыгабыз. Ну, машина кулда бит, машина кулда булганда Ярый, уңышлар телибез сиңа. Әйдә, берне уйнап җибәр әле миңа.